Hayırlı gün, исәнмесез muhterem коллегалар. Бүген Татар информ матбугат үзәгендә Салават күпере журналының бер инициативасы, бер акциясы турында сөйләшергә җыелдык. Алар Шүркә музейга дәшә дип аталган уникаль акция башлап җибәргән. Татарстан Республикасы Милли музее белән берлектә. Бүген безнең кунакларыбыз Зиннур Хөснияр, язучы, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Салават күпере журналы филиалы җитәкчесе, Зилә Хөснетдинова, әлеге журналның баш мөхәррире, Гөлчәчәк Нәҗипова, Татарстан Республикасының Милли музее генераль директоры, тарих фәннәре докторы, Рауль Фәйзуллин, Габдулла Тукай премиясе иясе, Татарстан Республикасының халык шагыйре, һәм Рафис Корбан, балалар шагыйре, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе. Хәерле көн, исәнмесез мөхтәрәм кунакларыбыз. Һәм әлбәттә менә сез бу акцияны уникаль дип бәялисез. Беренче сорау Зиннур абый сезгә һәм Зилә ханым сезгә булыр. Аның уникальлеге нәрсәдә? Нәрсәдән гыйбарәт аның уникальлеге? Рәхим итегез. Бу Татарстан дәүләт музее белән Татмедиянең уртак проекты бәләкәй балаларны әхлакый яктан һәм гомумән тәрбияләү мәсьәләсендә. Нәкъ менә бу бик кызыклы, комплекслы тәрбия. Беренчедән бала үзенең яраткан журналы Салават күперен яхшы белә һәм менә шуның белән бергә ул музейга барып тарихның нәрсә икәнен белә. Бу менә без Салават күпере журналы бик бәләкәйләр өчен ул 0 яшьтән башлап шул вакытта балаларга үзебезнең татар халкының тарихын күңеленә салсак, без менә үзебезнең максатка ирешкән дип исәпләр идек. Һәм шуннан да бу бик кызыклы, комплекслы алым усул. Форматы турында ишетәсез. Өстәп әйтәсем килә, иң беренче чиратта исәнмесез. Сезгә бик зур рәхмәт, хөрмәтле журналистлар, хөрмәтле кунаклар. Сезнең белән бергә бер өстәлдә алышу утыру бик рәхәт. Безнең бу әлеге акциябыз Шүркә музейга дәшә. Быел февраль ayында башланып китте. Инде менә беренче очрашу ул булды, ул уңышлы булды. Һәм без моның турында бөтен Татарстанга, бөтен илебезгә сөйләргә булдык. Хәзер инде ул ел дәврендә дәвам итер дип ышанабыз. Айга бер тапкыр, һәр айның 3нче шимбәсендә безне Татарстан Республикасының дәүләт музее үзенә чакыра. Аллага шөкер, менә бик зур рәхмәт сезгә мондый мөмкинлек өчен, Гөлчәчәк ханым. Сәгать 10-да башлана балалар язучысы белән очрашу. Ай сайын бу язучы төрле булачак. Формат, очрашу форматы сорау-җавапка, язучыга кызыклы балаларның уникаль мөмкинлеге бар. Монда тере классик, тере язучы белән татар язучы белән очрашу һәм үзенә кызыклы сорауларга җавап табу. Шулай ук язучы монда алып киләчәк үзенең инде үткән гасырда чыккан китапларын, алар берәр экземпляр күпләре, шуларны тотып карап, иснәп карарга мөмкинлек булачак. Шигырьләр сөйләргә, бер-беребезгә шигырьләр белән сөйләдек Рауль абый белән очрашу вакытында. Менә шундый бер сәгатьлек очрашу, инде очрашу тәмамланганнан соң, без бушлай Милли музейда экскурсия карыялабыз, безнең балаларыбыз карыяла. Бу шулай ук бик шәп мөмкинлек дип уйлыйбыз. Рәхмәт, Гөлчәчәк ханым. Әмма бу акцияның нәкъ менә Милли музейда уздырылуының әһәмияте нәрсәдә дип саныйсыз? Исәнмесез, хөрмәтле коллегалар, дуслар. Бик зур рәхмәт шушы акцияны безнең Милли музейда оештырган өчен, уйлаган өчен, шушы фикер өчен. Әлбәттә, Салават күпере журналы белән без әллә качан дуслаштык инде. Менә шундый проект бар иде, балалар өчен шундый курчакларны киендерү, кызлар, малайлар яраталар бит. Бу инде безнең Милли музейда саклана торган костюмнарга нигезләнеп ясалган Салават күпере редакциясының рәссамы матур итеп ясаган. Менә шундый проектлар, алар әлбәттә ике зур проблеманы шиша дип уйлыйм. Беренче инде тел проблемасы, язучылар белән очрашу. Аннан соң шушындый матур журналларны туган телдә уку балалар өчен. Инде шундый зур акциялар музейда оештыру, ул айрым бер мөһим эш, чөнки балалар хәзер
үзләренең вакытларын компьютерлар янында үткәрергә ярата, сәүдә үзәкләрендә, инде менә шундый мәдәни үзәкләрдә без балаларны сирәк күрәбез. Аерым әйтергә кирәк, біз зур чаралар үзебездә үткәрәбез балалар өчен. Алар арасында инде балаларга хәзер заманча җиһазланып экспозициялар төзибез. Анда инде компьютерлар аша белем бирәбез. Анда уен аша менә әле генә Тукай музееның экспозициясендә аерым балалар өчен майданчык ясадык. Анда төрле балалар өчен аларга инде әзер білім алу компьютер аша мөмкинлек бирәбез. Әмма ләкин музейның төп максаты ул безнең мирасыбызны шын әйберләр аша бирергә. Балалар музейга кергәч, алар китәсе килми аларның. Менә мин карадым әле, менә әле генә Тукай музеенда әнисе баланы әйдә кайтыйк өйгә ди. Ул әйтә, юк, мине шулай итеп кочаклады, юк, мин китмим, монда миңа бик ошый дип. Шуның өчен әлбәттә, менә шушындый акция ул тагы да мөмкинлек бирә балаларга өйрәнергә, үзенең буш вакытларын музейда үткәрергә. Чөнки без совет чоры кешеләре, без беләбез, ничек үзебезнең вакытны үткәрергә музейда. Безнең балалар, алар белми, аларның әниләре 90-нчы елда үскән бала, алар музейга йөрмәгәннәр гел. Сирәк укытучы, инициатив укытучы балаларны җитәкләп музейга алып килде. Хәзер экскурсияга. Хәзер хәл икенче. Без Мәдәният министрлыгы һәм безнең хөкүмәтебез шундый матур экспозициялар төзи, гомумән Татарстанда. Аннан соң җиһазлыйбыз матур итеп. Аерым акциялар үткәрәбез. Ул менә көндәлек балаларның мәктәп көндәлегендә дневник школьника, әйме? Анда гаиләләр белән киләләр. Әлбәттә, без тырышабыз аларга лекциялар гына, экскурсиялар гына үткәрмибез инде хәзер. Менә шундый очрашулар, квест уеннар, остаханәләр, төрле чаралар. Көне буе монда музейда үткәрергә була балалар белән, гаилә белән. Шуның өчен әлбәттә тагы менә шушы Шурка музейга дәшә дигән акцияга мин бик рәхмәтле. Без язучылар белән еш очрашабыз. Безнең әдәби салон эшли. Төрле клубларда, әле менә фәнни оештырма үзебезнең советыбыз, гыйльми советыбыз бар. Анда киләләр алар. Әмма ләкин шушы акция аша бәләкәй балалар очраша, шундый зур шәхесләребез белән. Әлбәттә, ул бик зур эш озакка сузылсын иде. Тагы да безнең Татарстанда урнашкан тагы да музейларга таралсын иде шушы акция. Ул бик мөһим эш. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Рауил абый, беренче очрашу сезнең белән булган. Һәм менә шул хакта ишетәсе килә, ничегрәк булды ул, сез мондый алымнарны ничек бәяләдегез? Нинди тәэсирләр калды ул очрашудан? Монда әйтеп киттеләр инде, бу бик игелекле һәм саваплы эш дип саныйм, бу башлангычны. Әлбәттә, шулай беренче очрашуны миңа багышлаганыгыз өчен рәхмәт. Мин бик канәгать һәм күңел күтәренке белән кайттым, канаттар куян кебек. Мен быел ничек әйтим, миңа шундый яз башы нендер матур очрашулар белән истә калды. Менә музейда караганда хәтле бер нәрсә турында әйтеп китмәкче булам. Нәкъ бер айлык бездә Совет районында кооператив институт дип атала микән, кооператив. Шунда 5000 студент укый икән. Һәм шуның күбесе татар. Һәм шунда татар милли үзәк оешты. Студентлар теләге белән студентларның ректоры бик шундый гыйлемле ханым булып чыкты. Нәбиеваның фамилиясе, ялгышмасам, Алсу исемле. Шунда беләсезме, теге 90-нчы елларны әйтеп киттегез сез хәзер. Шул 90-нчы еллардагы күтәренкелек шикелле бүтән җиганнар, бүтән татарның бик зур күренекле кешеләрен һәм шуны музей оештырганнар, һәм шул хәтле игътибар зур булды. Һәм киләчәктә тагын әле гел шушы даими рәвештә оештырырга вәгъдә иттеләр. Бүтән шунда катнашкан кеше бер 50-60 кеше булгандыр безнең татарның иң каймак дип әйтим инде, иң зур кешеләре. Һәм бүтәнесе бик зур дәрт белән
кайтып киттеләр. Мин нәрсә әйтмәкче булам моның белә, безнең халкыбыз зур, безнең төрле катлам кешеләре өлкәннәр булсын, урта булсын. Менә Илшак Рәхимҗан әйтеп китте, 90 елларда бераз авыр елларда формалашкан буын һәм башка һәм хәзерге яшь буын безгә яшьләр беләнме, сабыйлар беләнме эшләү бик мөһим. Безнең хәзер иң төп авырткан җирбез, иң төп проблемаларның берсе ул туган телебезне саклау. Шуңа юнәлтелгән һәрбер чарада без актив катнашырга тиеш. Менә музейда оештырылган шушы беренче очрашу миндә бик матур тойгылар уятты. Дөресен әйтим, мин башта иң әүвәл балалар язучысы булып башлаган идем. Нәниләр өчен беренче китапны чыгардым. Һәм аннан соң тагын бер 5-6 китап чыгардым төрле елларда балалар өчен. Аннан соң Казан утларында озак еллар баш редактор булып эшләп, 25 еллап диштеп әйтим, мин балалар язучысы булудан азрак читкәрәк китеп, зур кешеләр мәшәкате белән зур язучыларның мәшәкатьләре белән яшәргә туры килде. Менә хәзер олгая төшкәчтен, теге олгайгач сабый акылы керәләр ишәле. Янәдән балаларга якынлашып теләге уянды. Һәм хәзердә балалар өчен, сабыйлар өчен шигырьләр, чын матур шигырьләр язарга хыялланам. Бу минем хәзер инде ништеп әйтим, максатым. Алла бирсә, бу тормышка ашырды уйлыйм. Бу инде менә безнең Салават күпре инициативасы белән шундый зур безнең мәркәбезнең иң матур ништеп әйтим, рухи үзәгендә музейда шулай зур очрашулар башлану, әлбәттә, бу бик нык сөендерә торган әйбер, сөендерә торган вакыйга. Чөнки Салават күпре ул менә 25 ел дәвамында аны төрле еллар булды, 90 елларда ул оешты. 90 еллар, так, 90 еллар икенче 90 ничәнче елларны аны менә безнең Зиннур Хәснияр оештырдан һәм бик авыр елларда аның һәм хәзердә ул инде төрле трансформация үтеп, төрле формага кереп, Салават күпре ул безнең сабыйларны тәрбияләүдә бик әһәмиятле басма дип саныйм. Менә аның соңгы һәр сан мин карап барам, аның соңгы саннарында да һәм бүтән саннарда да бер генә теләк бар. Тагын да шушы безнең нәниләр өчен ул Россиядә гомумән журналлар бик күп бит инде. Аларда теге төрле баланы танып белүгә өйрәтә торган алымнар, ысуллар бар. Салават күпре ул безнең татар халкы өчен бердән-бер журналларның берсе дип әйтергә була. Ул кабатланмас журнал. Шуңа күрә аның битләрендә туган телгә багышлап һәм дә балаларга үтемле итеп туган телне сеңдерә торган материалларны күбрәк бирсәк яхшы булыр иде дип уйлыйм. Менә хәзергә шулар. Рәхмәт. Рафис абый, сорау сезгә, менә киләсе очрашу сезнең белән булачак. Сез бу очрашуга ничек әзерләнәсез һәм сабыйларга нинди сюрпризлар әзерлисез? Менә без бит инде хәзер балаларны кызыктырырга тиеш, алар очрашуга килсен өчен. Мин башта менә бу чараны, бу эшне оештырган Салават күпре журналына, редакциясенә һәм Милли музейга аны хуплап каршы алган Милли музей җитәкчеләренә рәхмәт әйтәсем килә. Чөнки менә соңгы вакытта, соңгы елларда безнең тел мәсьәләсе, туган тел мәсьәләсе бик кискен алга килеп басты. Туган телне саклап калу мәсьәләсе. Мәктәпләрдә аны укыту мәсьәләсе. Һәм монда безнең балаларыбыз хәзер атнасына 1-2 сәгать бәлки үзенең туган теле дәресен. Ләкин бу вакыт кына туган телне өйрәнү, аны саклап калуда бик аз вакыт. Үзенең туган телен үзләштерү. Әгәр дә безнең гаиләдә туган телдә сөйләшмиләр икән, хәзер кызганычка каршы гаиләдә дә бик аз сөйләшәләр. Әби бабайлары булган гаиләләрдә генә бәлки сөйләшәләрдер. Яшьләр күбесенчә хәзер урыс теленә күчеп баралар. Һәм балаларын урыс теле итеп тәрбиялиләр. Менә бу чара бик кирәкле вакытында оештырылган чара. Инде үземә килгәндә менә мин бик шатланып бу тәкъдимгә риза булдым. Бик шатланып, чөнки бу безгә язучыларга алдында монда бөтен балалар язучыларга түгел, барлык язучыларда бу чараларда катнашырга тиештер дип саныйм мин. Чөнки бала беренчедән балалар язучылары балага
теле ачылган менә 2 яшьтән инде балалар язучыларның әсәрен укытып өйрәтергә кирәк. Баланы үстерергә кирәк. Икенчедән, безнең бала бит әле 2 яшьлек, 3 яшьлек кенә түгел, безнең мәктәп яшендәге балалар, алар әдәбиятны, татар әдәбиятын белеп үсәргә тиешләр. Үзләренең әти-әниләре, әби-бабайлары телендә иҗат иткән язучыларны, безнең классикабызны белеп үсәргә тиешләр. Һәм менә бу җәһәттән бу чара инде бу очрашулар, балалар белән очрашулар зур файдага булачак дип уйлыйм мин. Язучыларга да, һәм язучыларга да моның файдасы зур булачак, чөнки безнең теге мәктәптә шул кыска гына атнага бер була торган әдәбият дәресләрендә безнең татар әдәбиятын, татар язучыларын балаларга биреп җиткерү, алар белән таныштырып җиткерү бик аз мөмкин түгел дип саныйм. Һәм кызганычка каршы безнең мәктәпләрдә соңгы елларда балалар белән язучыларның очрашулары да бара ул очрашалар, ләкин тиешле дәрәҗәдә түгел. Менә мин үзем үскән чорны хәтерлим, үзем мәктәптә укыган чорны хәтерлим, язучылар ничек киләләр иде. Һәм без менә әле Совет заманында ук теге язучы булып йөргән кешеләр бит инде менә Равил абыйда без балалар белән күбрәк ешрак очраша идек. Безнең язучылар берлегендә пропаганда бүлеге бар иде, гомумән халык белән ешрак очраша идек. Һәм менә мондый очрашулар бик кирәк. Инде без үзебезнең иҗатыбызны шулай итеп балаларга, халыкка җиткерергә мөмкинлек тудыра мондый чара. Рәхмәт, Зилә ханым, сезгә сорау, менә балалар ничек җәлеп иттеләр? Кем килсә дә ярыймы, әллә сез мәктәпләр белән сөйләшеп китерәсезме? Мәсәлән, теләгән кешенең баласы килә аламы? Бу очрашулар. Мөһим сорау, дөрестән дә без төрлечә җәлеп итәбез, әле бит башлап кына җибәрәбез. Шуңа үзебездә экспериментлар юлында ничек итеп чакырырга балаларны, чөнки менә керү бушлай дип әйттек, әмма ул исемлек буенча, алдан төзелгән исемлек буенча. Бу исемлеккә керер өчен сез безнең редакциягә мөрәҗәгать итәргә тиешсез. Телефон ашамы, без 7нче катта менепме, шалтыратыпмы, шәхси минем телефонга шалтыратыпмы, менә шул исемлеккә керү бу зарур. Анда эләгергә кирәк. Без беренче тапкыр безнең менә бу исемлектә 50 кеше булды, әти-әниләр белән бергә. Хәзер инде Гөлшәһидә Рәхимҗановна, әйдәгез күбрәк сыйдырабыз, теләүчеләр булса зинһар килсеннәр дигән фикер әйтте. Мин ишеттем, шуңа күрә бәлки бу юлы 70 кешегә урын табылыр. Зал бик зур, шуңа күрә андый мөмкинлекләр бар. Шулай итеп, атна буе безнең Instagram биттә, Салават күпере битендә бара бәйге. У бик гади. Мәсәлән, бу атнада ул Рафис абый сезгә багышланган. Сезнең тормыш юлыгыз, иҗатыгыз турында берничә сорау. Кемнәр менә бу сорауларга дөрес җавап бирә, автоматик рәвештә менә бу исемлеккә эләгә. Һәм тагын менә Сәләт бәләкәч дип беләсезме? Алардан бер төркем балалар әти-әниләре белән теләк белдерде килергә. Һәм беләсезме, ул балалар арасында 2 яшьлек балалар да бар. Бу моны күргәч куркып та куйдым. Чөнки ничек инде менә ничек аңлатып җиткерербез, ничек утыртырбыз икән ул 2 яшьлек баланы? Бәлки ул бөтенләй берне аңлап бетермәс. Бәлки теге тулы рәвештә теге аңларлык дәрәҗәдә түгелдер әле үзе дә. Ләкин менә әйткәнемчә, иң беренче урлыклар салыначак. Менә шул очрашу вакытында һәм мәсәлән Рафис абый сез гомергә ул баланың күңелендә калачаксыз. Менә мондый язучы бар иде дип 50 яшьтән дә үз балаларына сөйләрлек булсын иде. Менә беренче сүз истибәлем. 2 яшьлек белән чынлап та баланың теле ачылган вакыт инде ул 2 яшьлек бала, име? Һәм менә шул вакытта балага менә шигырь укылса һәм туган телендә шигырь укылса, име? Аннан соң ул шигырь баланың күз алдында булган әйберләргә, предметларга багышлап язылган булса, һәм баланың теле һәм тирә-як белән танышуы, әйләнә тирәсендәге әйберләр белән танышуы җиңелрәк бара. Менә мин үземне нәкъ менә шул мәктәпкәчә яшьтәге балалар бакчасы яшендәге балалар өчен иҗат иткән шагыйрь дип саныйм. Чөнки безнең шагыйрьләребез бар, шактый күп, әйме. Мин үзем санап утырдым, менә монда килгәндә генә дә бер 30лап шагыйрьбез, язучыбыз балалар өчен язалар, әйме. Ләкин менә шул балалар бакчасы яшьли яшендәге балаларга язучылар бик күп түгел. Һәм менә мин үземне
шуларның арасында иң беренчедер дип саныйм. Син безнең автор инде. Мен үзем дә теге иҗатымда теге эшчәнлегемдә журналист буларак эшчәнлегемдә балалар өчен эшчәнлекне Салават күпер журналында башлаган кеше бит. Иң беренче әдәби бу журнал чыга башлагачтан аның җавап сәркәтибе булып эшли башлаган кеше менә 30 ел быел була ул эшкә. Юбилей безнең журналның бу юбилей уңайыннан үткәрелгән бер эштә. Ләкин журнал 89 елда учреждать ителде. Аның беренче саны март айында чыкты, мин аны хәтерлим яхшы. Менде bir-iki söz diyeyim bu dinler turunda. Çünkü andi problem var. Şundan da mesela nani balasını yarıp gelgen ata-analar diye ettiğiminde onlar özleri değerli şamalı bilimleri ne boyunca Tege bizim tarih boyunca buna şunda söylегәндә aptara bırak kalasın indi. Tege ülkenlerə də дип әйтим инде 30 яшьлекләргә мөмкин ул кеше аңа да аңлатасы килә нәрсә әйтеп каласы килә. Һәм шул вакытта нәниләр дә бит инде аларында күңелен күрәсе килә. Монда бер нәрсә моны уйлаганнар оештыручылар. Алар күргәзмә оештырдылар. Күргәзмәдә төрле менә шушы нәниләр өчен кызыклы китаплар, журналлар, авторларында үзләренең бит инде рәсемле китаплары бар. Менә шулар белән җәлеп итеп күпме дәрәҗәдә ниндер уртак тел табу мөмкинлеге бар иде. Ләкин барбар барган кеше, анда шаша килгән кеше бу моментны истә тотарга тиеш. Чөнки ул шактый кыен әйбер. Ике аудитория берсе булса, бер җайларда да сөйләшәсез. Монда оештыручыларга да һәм чыгыш ясаучыларга да бу моментта хәтердә тора кирәк. Рәхмәт, Зилә. Хәтердә тотабыз, гомумән журналны чыгарган вакытта да һәр вакыт үз бигә сорау бирәбез. Әле безнең бит балабыз үзе укый белми, кем өчен чыгарабыз? Әти исе өченме, баласы өченме? Әлбәттә беренче чиратта бала өчен, чөнки баланың күңеле булса, аңашаса, әти-әни һичшиксез бәхетле булачак. Әби бабайлар өчен, әти-әниләр өчен, балалар белән бергә укысыннар дип, аннан соң менә баядан бирле фикерем кычытып тора. Безнең бит бу интернет аркасында Дөресен әйтимме, бу тәрбия мәсьәләсендә зур фаҗига көтә дип куркам мин үзем. Менә үземнең аныкларым турында уйлыйм. Инде менә Салават күпер журналының чыга башлауына киләсе елда 30 ел була икән. 30 ел буе шул балалар арасында име. Интернет аркасында русчаны клиповое мышление диләр. Мин бу әйберне шактый өйрәндем. Һәм аны хәтта русчага тәрҗемә дә иттем. Урак-сорок фикерләү. Яки икенче тәрҗемәсе Килдили, киттили, сөйләшү, фикерләү. Бу шуннан да әгәр дә без моңа каршы көрәшмәсәк, моңа каршы бары тик әдәбият белән генә көрәшеп була. Моңа каршы көрәшмәсәк, балада үскәч аналитик фикерләү, уйлау сәләте булмаячак. Ул менә чәчәккә тонган күбәләк кебек, әле монда, әле тегендә. Бу бик зур куркыныч әйбер. Менә шуннан да монда безнең журналистлар утыра, матбугат bu timini bizga ешрак күтәрергә кирәк. Менә беренче эшләшүгә килгәннәрнең күбесе әйттеләр. Без монда Равил Фәзуллинне күрү өчен килдек диделәр. Без монда балаларыбызга музей күрсәтергә килдек диделәр. Һәм мин Илҗаза ханым шатлар каттым. Мин музей булгач өлкәннәр генә йөритергәндер, тарих белән, музей белән өлкәннәр генә кызыксына торгандыр дип үземчә уйлап йөридем. Балалар музейга килеп керүгә шуннан да алардан аннан абшыгып китеп булмый икән. Алып барырга гына кирәк, кызыксындырырга гына кирәк. Менә бу безнең проект балаларны шуңа кызыксындыру иде. Рәхмәт, бер генә әйбер аңлашылмыйча калды, Зилә ханым. Менә сезгә мөрәҗәгать итәргә була дип әйттегез. Бәлки бер телефон номерын әйтерсез. Чөнки хәзер кесә телефон әйтәм. Батырлык җыям да 8 Без моны язабыз. Хәбәр булып ярыла. Миңа шулай килә дә, 2 көн туктап тормый телефоным. Ярыймы, сораулар да күп. Менә минем фотомны карагыз, менә мин шундый дип җибәрүчеләр дә бар. 89600 37-99-40 бу минем шәхси номерым. Зинһар, менә шунда WhatsApp-ка ул теркәлгән, беркетлегән, менә шунда исем, фамилиягызны, яшегезне, үзегезнекен дә, балагызныкын да язып җибәрүегезне сорыйбыз. Шуннан соң инде без сезне исемлеккә кертүегез турында хәбәр бирәчәкбез. Рәхмәт. Теләүчеләр бик күп. Теләүчеләр күп, шуңа күрә исемлеккә менә элегергә кирәк. Көтмәгән идек булай булыр дип. Әле алга таба нәрсәләр булды. Тагын бер әйтергә кирәк дип уйлыйм, ТАССРның 100 еллыгы дип әйтәбез име. Менә бу чарабыз да менә шул бик зур юбилейга бәйле без тарихыбызны белергә телибез. Һәм моңа таба
мөмкин кадәр тырышлык куябыз. Рәхмәт. Инде коллегалар, рәхим итегез, сорауларыгыз булса. Татар-информ. Татар-информ Венера Валиев. Оештыру буенча тагын бер сорау. Мәктәп укучылары класслары белән килә аламы? Яисә менә именно берәм генә сайлап алынамы? Әлбәттә, класслар белән дә килү мөмкин, ләкин классна тулы исемлекне кертергә кирәк булачак. Менә балаларның классның исемлеген һәм укытучы исемлеген. Бу да мөмкин. Шуңа күрә әгәр дә бу айга өлгермәсәгез дә, менә шул 70 кеше арасына керү, бу бит булачак безнең ай сайын бу чара. Бәлки башка язучы белән икенче айга эләгү мөмкинлеге булыр. Кайчанга кадәр дәвам итә? Ел буе дәвам итә дип планлаштырып торабыз. Рәхмәт, тагын сорауларыгыз. Идел журналынан, Идел. Зилә, бәлки сиңадыр инде бу сорау бер ел буена дидегез, әле майга кадәр димәк Тайсырда булгач, менә шушы бер ел эчендә безнең ниндидер бер шул гына формат булырмы? Язучылар, шагыйрьләр җитәрме? Сыр түгел, балалар әдәбиятында кытлык бар, авторлар белән дә кытлык бар. Җитәрме? Авторлар әллә инде форматын үзгәртәсезме берәр? 30 шагыйрь барды Рафис Корбанов. Мин җавап бирим әле. Монда бит бөтен кеше дә килә алмый, 70 кеше килә, әйме. Бер шагыйрьне 2 тапкыр, 3 тапкыр, 4 тапкыр да чакырырга мөмкиндер дип саныйм мин. Кирәктер дип хәтта. Радик абый, бу исемлек барланган, 10 кеше исемлектә бар. Аларның исемнәрен әйтә алмыйм, чөнки аларның кайберләре чакырулар турында үзләре дә белмиләр иде. Шуңа күрә менә исемлекне төзеп куйдым, әле элемтә бара. Менә шул, ләкин бер елдан да күбрәк арттырып булмас дип уйлыйм, чөнки язучылар дөрестән дә. Балалар өчен язучылар бик әз. Ә минем яшьләрне түгел, өлкән буын язучыларын күрәсем килә беренче чиратта. Рәхмәт. Тагын сорауларыгыз бармы? Безнең бүтән төрле композиторлар, ниләр, иҗат Әлбәттә, сәнгать эш, әдәбият сәнгатьләре. Бер башлаган эш бетмәс инде, ул шулай дәвам итәр. Җырчылар, актерлар чакырып, балалар өчен матур шигырьләр укытып алардан. Әйе. Рәхмәт сорау өчен, ләкин җавап Әле шундый. камилләшә барырбыз алга таба. Сорауларыгыз, хөрмәтле журналистлар. Аннан соң сез сорау биргән җыен арада бер генә фикер әйтим тагын. Без балалар өчен, өлкәннәр һәр көн, һәр сәгать, һәр минут бәйрәм ясарга тиеш. Аларның балачаклары бәхетле булырга тиеш. Менә бу шул музейдагы бик зур музейдагы әдәби бәйрәм алар өчен. Сорау бирүче булмаса, шул сорауны дәвам итим дә, менә журналыгызга авторлар табу җиңелме, авырмы? Нәкъ менә әдәбият йөзеннән караганда. Беләсең, проблемалар дөрестән дә зур, күп. Менә күптән түгел Татар-информда да очрашу булды, сөйләшү булды. Мин ниндидер фикергә килдегез сез дип әйтә алмыйм ул вакытта, әйме. Дөрестән дә проблемалар Рафиса әйткәнчә, ул җайлы, менә без бит кече яшьтәге балалар өчен эш чыгарабыз. Шуңа кече яшьтәге аңлаешлы, җайлы, кызыклы, токмаклы шигырьләр һәм әкиятләр язучылар менә бер бармак кулына сыеп бетә. Аны әйтә башласам, мине тәнкыйть ишетәм үзем. Кем соң син, нәрсә беләсең соң син дигән сүзләр ишеткәлим, беләсезме? Мин педагогика, психология һәм социология өлкәләрендә белгеч, әмма 10 ел эчендә мин бик күп татар әдәбияты укыдым һәм дөресен әйтәм, үз балама күбрәк мин тәрҗемә итеп укыйм. Алам кызыклы рус китабын һәм автоматик рәвештә шуны тәрҗемә итәм. Менә шундыйрак хәлгә калып барабыз. Чөнки татар китабы белән җәлеп итү 2 яшьлек кызымның игътибарын авыр. Ләкин үземдә яңа әйбер профессия булдырдым. Үзем русча укыйм, үзем татарчага тәрҗемә итеп алдым. Минемчә, алга таба да ярдәм итер бу миңа. Шуннан да бу бик мөһим проблема. Татар-информда менә түгәрәк өстәл уздырды бу темага. Әле дә сөйләшү дәвам итә. Һәм сөйләшү алга таба дәвам итсен иде, чөнки без нинди дә булса, нәрсә дә булса эшләргә тиеш алга таба. Бу проблемалар хәл ителсен өчен. Монда кемнедер тәнкыйтьләп кенә, кемнеңдер теге сүзе хаклы түгел дип әйтү генә проблеманы хәл итмәячәк. Шуңа безгә үзара ничектер ярдәмләшеп эшләргә кирәк. Сорауларыгыз бармы тагын?
шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Балагызны менә мәдәни ялларны мәдәни итеп уздырыйк, матур итеп уздырыйк. Шул ук сәүдә йортларында түгел, милли музейда матур итеп татарча сөйләшеп уздырыйк. Сезгә бик зур рәхмәт килүегез өчен. Рәхмәт үзегезгә килүегез өчен. Әгәр дә сорауларыгыз булса, аерым спикерларга яннарына килеп сорау бирә аласыз. Рәхмәт хөрмәтле кунаклар, рәхмәт коллегалар, барыгызга да уңышлы эш көннәре телим.